Хәерле көн, хөрмәтле сәхнә журналын яратып укучы дусларым. Сезгә Ират Таиланд иленнән күптән кайнар сәламнарымны җибәрәм. Безнең гаиләдә традициягә әверелгән елга без берничә тапкыр төрле илләргә сәяхәт кылырга яратабыз. Чөнки дөньяның һәрбер почмагын күрәсе килә. Быел инде бу юлы без кышкы салкын көннәрдән соң менә шушы җылы якларга килдек. Искиткеч кызыклы, искиткеч матур, һәр яктан да гаҗәеп кызыклы илгә килдек. Таиланд чыннан да монда бер генә тапкыр килү бик әз. Монда берничә тапкыр килергә кирәк, чөнки шуның хәтле күп әйберләр карарга була. Менә бүген мәсәлән без килдек инде бу Храм Тигры дип атала. Монда инде төрле бик матур гына урыннар бар. Гомумән алганда тайлар үзләре бик кунакчыл. Синең өчен бер нәрсә жәлләмиләр, барысын да эшләп бирәләр, ләкин алар белән дә дуст тату булырга кирәк. Бераз усаллыкны күрсәтсәң, алар бер нәрсә эшләмиләр. Гомумән һәрбер илнең үзенең үзенчәлекләре бар. Йөз тапкыр ишеткәнче үз күзләре белән күрү әлбәттә әйбәтрәк. Мин сезгә барыгызга да күңелле сәяхәтләр теләр идем, чөнки сәяхәттән соң бер яңа булып кайтасың. Ләкин кайда гына йөрсәң дә әлбәттә туган як сагындыра, туган яктан айырмасын Аллаһ Тәгалә. Бары тик менә шушы төрле илләргә сәяхәт кылырга язсын, ә безгә исән сау, үзебезнең яраткан Казаныбызга кире әйләнеп кайтырга язсын. Сәлам, сәлам, сәхнә укучы дусларым. Я сама здесь.